Әйе, қадірлі жамаат, ұшбу көңілсіздік уақытында көңіліміз түшіп кетерге мүмкін. Үмітіміз юғалырға мүмкін. Ләкин де шул вақытны біз бір-бірімізге ярдәм ете алабыз. Алла Субхана Тағала бізге вәғдә ите, шул кеше қайсысы өзінің қардашының хәжәтендә булса, аңар ярдәмдә булса, ничек Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям әйтә, Аллаһ аңар ярдәм итер тормышында дип әйтелә. Һәм дә икенче яктан Алла Субхана Тағала аяты Әл-Имран сүрәсендә «Анни ла уди'у амала минкум мин закарин ау унса ба'дукум мин ба'д». Шынныкта Алла Субхана Тағала сезнең арагызда ир булсын микән ул, хатын кыз булсын микән, гамәлдә, хәрәкәттә, алгы барышта булса, гамәлен юкка чыгармас. Кимсетмәс ирен ва хатын кызын. Аларга әҗр савабы белән һәм дә рәхмәте белән кайтарыр. Кадерле җәмәгать, шушы вакытларда без бер-беребез арабызда аралашу, хәлләребезне белешү, мөмкинлек буенча мәчетләргә килеп намазда катнашу. Әлхәмдүлилләh, мәчетләребез ачык булса, гаетләребездә килеп намазларын уку, корбаннарын чалу. Ул корбанны чалып, итен туганнарыбызга, мискин ва фақир яки мухтаҗ булган ялгыш кешеләргә тарату арабызда сөенешне, кардәшлекне үстерәчәк. Әгәр дә хисап кылып карасак, безнең җәмгыятебез тулысынча тәэмин ителгән, варахат тормышта яшәсә, нәрсәгә китерә? Бер-беребез арабызда аралашу сәбәбе дә калмаячак бит җәмәгать. Еш кына туганнар да җыелышалар бит. Кайгылы 3-се, 7-се, 40 мәҗлесләренә. Сөенечле туйларда һәм дә сөенечле мәҗлесләрдә йортка кергән вакытта без андый мәҗлесләргә җыелырга да, җыелышырга да инде вакытыбызны тапмаска мөмкинбез. Кызганычка каршы шулай. Әлбәттә, кадерле җәмәгать, шунысы мәсьәләсе. Кадерле җәмәгать, мөэмин мөселманнар. Шушы вакытта бер-беребезгә ярдәм итү садакасы. Кайсысы ул акчалата гына түгел, сүзе ва киңәше белән, җылмаю һәм дә күрешү белән, бер-беребезгә күңелебезне ачып бер сөйләшү һәм дә бер-беребезне тыңлау белән һичшиксез бер-беребезгә ярдәм булып тора. Һәм дә Алла Субхана Тағала әйтә, сезнең садакагыз, изге эшегез үзегезгә яхшылык белән кайтачак. Икенче аятларда әйтелә, унлата, хәтта 700 мәртәбә кайтырга мөмкин иншаллаһу тәала. Кадерле җәмәгать, мөэмин мөселманнар, әлбәттә һичшиксез Алла Субхана Тағаланың ярдәме якын. Һәм дә ва тилкал айяму нудавилу байнан нас дип Алла Субхана Тағала безгә Куръани Кәримдә әйтә, шушы көннең һәм дә елларның әйләнеше кешеләр арасында булып тора. Ләкин дә һәрберебез өстебездә булган вазифа зур булсын микән, кеше булсын микән, үй мәшәкатендә, мәчет эшендә, үзебезнең производство заводыбызда, урамда хәтта булган эшебез нинди сәүдәбездә гади гына булсын микән, бөек булсын микән, урына җиткезеп эшләсәк, һичшиксез иншалла безнең нәтиҗәсебез инде алдынгы булачак. Алла Субхана Тағала һәрберебезгә эшебездә, тормышыбызда бәрәкәт ва уңышлар бирсен. Күңел төшенкелегеннән Аллаһ Тәгалә үзе сакласын. Һәм дә әлбәттә Аллаһ Тәгаләгә дуа кылыйк. Ярдәм сорыйк. Һәм дә Алла Субхана Тәгалә дә безгә әйтә бит, вәгъдә итә, кем дуа кылучы булса, билегез Аллаһның ярдәме аңар якын, ул Самиул Алим, ишетүче һәм дә белүче. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.